Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler. Bugün сөйләшеп китәсе сүзебез булыр. Мөселманнарның башка диннәргә, башка милләтләргә охшарга тырышуы турында, яки аларга охшамаска тиешлеге турында. Muhterem kardeşler, biz шундый чорда яшибез хәзер шулай бит глобализация чоры дип атала. Bir millet, ikinci milletni, bir din, ikinci dinni үз içine ала йота хәзерге вакытта. Һәм дә инде, әлбәттә, бу бер карагандан начар күренеш түгел. Әгәр дә яхшы бер фикер килсә, дөрес фикер килсә, һәм ул үз içine ниндидер бер караңгылыкны, наданлыкны, золымлыкны үз içine алса, бу әлбәттә бик яхшы һәм дөрес эш. Ләкин кай вакытта киресенчә килеп чыга. Начарлык, золымлык яки гынах, я булмаса тискәре цивилизация башкасын үз içine алып йотырга мөмкин. Бу башлана, мөхтәрәм кардәшләр, һәрбер кешенең, һәрбер шәхеснең башка халыкка яки милләткә охшавыннан. Менә бу ысул белән, мөхтәрәм кардәшләр, көнбатыш дип әйтик инде, шул исәптән Европа булсын, шул исәптән Америка булсын, бик яхшы куллана. Алар килгән урында, мөхтәрәм кардәшләр, нәрсә килә? Алар килгән урында университетлар төзелми. Алар килгән урында мәдәният күтәрелми. Алар килгән урында алар яшәгән тормыш рәвеше барлыкка килә. Coca-Cola, Pepsi, зина, гомосексуализм һәм башка шундый әйберләр барлыкка килә. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, барлыкка да килмәс иде. Әгәр шул җирлектә яшәгән кешеләр, халыклар үзләре охшарга тырышмасалар. Революциягә кадәр татарларны нәрсә хәлак итте? Шул ук Европага, шул ук урысларга охшарга тырышу. Бик күп, әгәр дә арасагыз, укысагыз, революциягә кадәр язылган әсәрләрдә татарларга нәрсә җитми соң дигән вакытта анда язылган. Җитми рус телен белү, җитми Европага охшау, шулай бит, шул җитми. Европалы рәвештә пиджаклар киеп, чалбарлар киеп, хатын-кызлар яулыкларын салып, үзләрен шулай тота башладылар. Шул исәптән татарларның театрга тартылулары да ул тик торганнан килеп чыккан әйбер түгел, шулай бит. Башка халыкларга охшаганнан килеп чыккан әйбер. Һәм Европадагы кебек булсын дип дәүләт төзибез дип, коммунистик стройны, социализмны яклап чыгулары да мөселманнарның шуның белән бәйле. Аларга охшарга тырышу сәбәбе белән. Гарәпләрне нәрсә хәлак итте? Аларны да шул ук әйбер хәлак итте. Алар да көнбатышка охшарга тырышып, кайбер илләр, кайбер көнбатыш илләре көнбатышка охшарга тырышып, кайберләре Советлар Союзына охшарга тырышып, үзләренең диннәрен югалттылар. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, ислам дине килгән беренче көннән алып, ул мөселман кешесен, мөселман шәхесен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям аерым бер шәхес итеп тәрбияли башлады. Ул мөселман кешесе шул җирлектә яшәгән кешедән бөтен нәрсәсе белән аерылырга тиеш булды. Киеме белән, үзен тотышы белән, үзара мөнәсәбәтләр белән бөтен яктан да. Хәтта киемнәре охшаган рәвештә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә белән булса да аерылырга кушты. Әйтик, мәсәлән, чалманы бәйлиләр иде мөселманнар да, бәйлиләр иде мөшрикләр дә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, мөшрикләрдән аерылыгыз, чалма эченә түбәтәй киегез диде. Шуңа күрә без чалманы бәйлибез түбәтәй тышына. Мөшрикләр, хәзер индуслар, моның билгесе инде күрсәткече, алар аны башка гына чорныйлар. Анда эченә тагын сыер бугы салалар әле. Ансы икенче әйбер инде, шулай бит. Аны башка гына чорныйлар, башларына гына чорныйлар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, алардан аерылыгыз ди. Мөшрикләрдән аерылу өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бил бауны чапаныгызның эченнән бәйләгез, тышыннан түгел ди. Яһүдләрдән аерылыр өчен Гашура көнендә генә түгел, аннан бер көн алда яки аннан соң бер көн тагын истәп ураза тотыгыз ди. Мәдинәгә килгән вакытта ике мөшрик бәйрәме бар иде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шул бәйрәм урынына сезгә Аллаһ Тәгалә икенче ике бәйрәм бирде ди.
ураза гаетен һәм корбан гаетен. Ягъни беренче көннән алып мөселман кешесе үзенең бөтен тормыш яшәеше рәвеше белән Аллаһдан аерыла башлады. Хәтта бер-берсе белән аралашкан вакытта да Билал радиллаһу анһуны бер сахаба белән җиткән вакытта син теге негрдан туган кеше дигәч, син негр баласы дигәч, кара тәнле дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Иннәка мруун фика җаһилия." Синдә әле ди элекеге наданлык әйберләре калган ди. Һәм шул сахабыбыз аннан соң үкенеп Билал радиллаһу анһудан гафу үтенә. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу бик зур төшенчә. Ягъни без элекеге мәсәл ислам диненә кадәр булган яки ислам динендә булмаган гадәтләрне ташлап, мөселманча үзебезне тотырга, сөйләшергә, киенергә, яшәргә тиеш булабыз. Беренче көннән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям безне шуңа чакырды һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна һазал Кур'ан яһди лиллати хия aqwam. Бу Кур'ан ди чакыра ди бары тик туры юлга гына ди. Туры юлга һәм туры гына түгел, иң туры юлга чакыра ди. Кур'анның юлы башка юллар белән бергә түгел. Ул сезне аерым юлга чакыра. Һәм ул юл иң туры юл ди. Димәк, сезгә теге башка юлдан баш тартырга туры килә ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Тегенең белән дә, моның белән дә яшәп булмый ди. Ту иң туры юлга керәсегез килсә, менә монда керегез дип Аллаһ Тәгалә безгә әйтә. Икенче бер аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Табаракаллазина наззала аль-фуркана ала габдиһи лиякуна лил-галамина назира. Аллаһ Тәгалә үзенең кылына Фурканны бирде. Шушы Фуркан галәмнәргә бер искә төшерү булып торсын өчен диде. Нәрсә ул Фуркан? Ул Коръәннең икенче исеме. Коръәннең берничә исеме бар. Әл-Кур'ан, Әл-Фуркан, шулай бит. Фуркан тәрҗемә иткән вакытта айыручы әйбер. Айыра торган әйбер. Ябык булмаса, ике әйберне шулай бит икегә айыручы. Гумар әл-Фарук. Хушаматы Гумар радиллаһу анһуның. Нәрсәне айыра? Хакыйкатьне наданлыктан, батылдан айыра. Әл-Фарук айыручы. Әл-Фуркан. Коръән килгәч, мөселманнар белән мөселман булмаган кешесе арасында сызык барлыкка килде. Чик, граница. Шундук айырылдылар. Ни өчен мөселманнарны яратмый башладылар? Чөнки алар айырылып торалар. Алар начар булганга түгел. Хәзер дә мөселманнарны нишләп яратмыйлар? Начар булганга түгел, айырылып торганга. Мөселман кызы гомуми тәртипкә буйсынасы килми. Яулык бәйләп йөри. Мөселман егете гомуми тәртипкә буйсынасы килми. Сакал үстерә, зина кылмый, арак эчми. Шуңа күрә без айырылабыз. Айырылганга күрә теге дә шулай бит теге юл бу юлны айыра башлады. Дошман итә башлады. Әмма без, мөхтәрәм кардәшләр, бу айырылудан куркырга кирәкми. Бу нормаль күренеш. Булырга һәрбер кешенең булырга тиеш шәхсияте, һәрбер диннең шәхсияте бар. Һәрбер милләтнең шәхсияте бар, индивидуальность. Шуның өчен дә Аллаһ Тәгалә безгә әйтә: Коръәнебез дә килде сезне айырырга ди. Кызганча каршы, мөхтәрәм кардәшләр, хәзерге мөселманнар киресенчә шулай бит башкаларга охшарга тырышалар. Киресенчә. Менә шуның өчен дә бу аятларны безгә үзебезгә бер хикмәт итеп алырга кирәк. Икенче бер аятында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма арсалнака илля рахматан лил-аламин. Без сине галәмнәргә рахмат өчен җибәрдек. Рахмат итеп җибәрдек дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллямның килүе, әгәр дә ул яңа әйбер алып килмәсә, шушы җир йөзендәге тормышны үзгәртергә килмәсә, аның килүеннән ни мәгънә бар? Бернинди мәгънә юк. Шуңа күрә дә минем иманым йөрәгемдә генә, күңелем иң мөһиме чиста булсын дигән кеше, ләкин гамәлдә бер нәрсә кылмаган кеше, аңа Аллаһның рәхмәте юк. Аңа Аллаһның рәхмәте юк, чөнки ул бер нәрсә үзгәртми. Чөнки ул кеше бер нәрсә дә үзгәртми.
Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям килгәч нәрсә диде? Бер Аллаһка гына табыныгыз диде. Ул бит әйтмәде. Мин сезне чакырам нирванага, рәхәтләнеп яшик, кулга кул тотышып йөрик, чәчәкләр җыйык дип чакырмады бит, шулай бит. Ул килде дә әйтте. Бар ди, шундый бер хакыйкать ди, аны инкар итеп булмый хәзер ди. Бер Аллаһка гына ышаныгыз ди. Теге Аллаларны, теге ташларны, сыннарны чыгарып атыгыз, аннан баш тартыгыз ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте. Ягъни ул шушы җир йөзенә яңалык алып килә. Мөселман кешесе дә үзенең шануы, иманы белән тормышына яңалык алып килгәндә генә аның диненнән файда бар. Әгәр дә ул кеше мәчеткә керде, мәчеттән чыккач шундый ук кеше икән, аның диненнән файда юк. Аллаһның рәхмәте юк. Аптырарга кирәкме, әгәр дә мондый кешегә Аллаһның рәхмәте булмаса? Мәчеттә үзен бер төрле тотып, мәчетнең тышында үзен икенче төрле тота торган булса. Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иттабигу ма унзила илейкум мин раббикум ва ла таттабигу дунихи аулия қалилан ма тадзаккарун. Аллаһы Тәгаләдән, Раббыгыздан килгән әйбергә иярегез ди. Аннан башканы үзегезгә дус итеп алмагыз ди. Ничек аз сез моны искә төшерәсез ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгаләдән килгән әйбер, ягъни Коръән, туры юл, һидаят безнең төп әйбер булып тора бу дөньяда. Менә шуңа иярегез. Аннан башканы үзегезгә дус итеп алмагыз ди. Аннан башкага иярмәгез ди. Менә бу бик тә гаҗәп сүз, мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә кешегә әйтәсең икән, аракы эчмәде һәм аракы эчкән кеше янында утырма дисәң, нәрсә диләр? Хәзрәт, алай булмый бит инде, бу тормышта без бит мөселманнар гына түгел, монда бар башка кешеләр дә, без алар белән аралашырга тиеш дигесе монсы. Бар аралашу, бар аларны дус итеп алу. Кай вакытта әйтәсең, кредит алма дисәң, без бит инде ислам дәүләтендә яшәмибез, кредитсыз бизнес бармый, булай тегеләй машина алып булмый, квартира алып булмый, һәм башкасы. Аллаһ Тәгалә әйтә: иярмәгез аңа ди. Ул әйберләргә иярмәгез ди. Аллаһы Тәгаләдән килгән әйбер сезгә җитә ди. Бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә дә тәкъдим ясадылар. Нәрсә диделәр? Әйдә компромисс табабыз диделәр аңа. Син бер ел безнең Аллаһка табынасың. Без диләр мөшрикләр, синең Аллаһыгызга табынабыз бер ел. Кайсы безнең дине яхшырак булса, шул динне калдырабыз диделәр. Компромисс бит. Компромисс. Бу бит компромисс. Шулай бит. Мөшрикләр нормальный фикер әйтәләр, шулай бит инде. Нормальный фикер әйтәләр. BMW белән Mercedes бәхәсләшә. Шулай бит. Берсе әйтә: "Ну давай син BMW-га утырып кара, мин Mercedes-ка утырып карый. Давай җиреп карыйбыз, чагыштырып карыйбыз." Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям белә ислам диненең хак дин икәнен. Ул диннең яхшырак икәнен теге диннәргә караганда. Һәм чагыштырып карасак, ислам диненең җиңелчәген белә. Ул курыкмый аннан. Ләкин ул әйтте: "Ләкум динукум ва лия дин" диде. Сезнең үзегезнең динегез, минем үземнең динем диде. Ягъни, алайттырып алыштыра торган әйбер түгел ул диде. Алайттырып алыштыра торган әйбер түгел диде. Ягъни, сиңа әйтәләр икән: "Әйдә бүген безнең белән утырып тор, эчмә, утырып кына тор без эчкәндә. Иртәгә мин синең белән мәчеткә барам." Син нәрсә дисең? Юк инде дисең. Мин синең белән утырып тормыйм дисең. Килсәң кил мәчеткә, твое дело, синең проблема. Әмма мин синең белән утырып тормыйм. Әу мөхтәрәм кардәшләр, мондый әйберләрдә компромисс юк. Башка диннәргә, башка әйберләргә ошаган вакытта компромисс юк. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аларга иярмәгез" ди. Аллаһ Тәгаләдән килгән әйбер сезгә җитә ди. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. Үз-үзләренә яки
башкаларга зыян китерүче, золым китерүчеләргә таянмагыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Алар да мухта ди. Аллаһы Тәгаләдән башка сезне беркем коткармаячак ди. Һәм аннан башка сезгә ярдәмче булмаячак ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә безнең алдыбызда тора икән халал юл һәм гынахлы юл, һәм без уйлыйбыз икән шушы проблеманы хәл итә ала бары тик гынахлы юл гына, юк, ул алай түгел. Алай түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул гынахка, золымга кирмәгез ди. Чөнки Аллаһы Тәгалә генә сезгә ярдәм итә ала ди. Әгәр золымга, начарлыкка кирсәк, Аллаһы Тәгаләдән безне кем коткарыр? Менә хәзер безнең проблема. Без бу проблеманы хәл итәр өчен гынахка кирдек. Ләкин шушы гынахтан, шушы гынахка кирүдән, кергәннән соң аның гынахыннан безне кем коткарачак? Беркем коткармый. Без бу проблемадан куркып гынахка кирдек. Хәзер Аллаһ Тәгаләдән куркабыз. Кем безне коткара Аллаһ Тәгалә кашында? Коткаручы юк. Беркем дә ярдәм итә алмаячак. Шуңа күрә әйтә, Аллаһы Тәгаләгә якын булыгыз ди. Ягъни, әгәр дә сезгә тәкъдим итсәләр дә, шулай бит. Әгәр дә безнең кашыбызда шундый мөмкинчелек булса да, гынахка кирергә юлы булса да, аннан баш тартыгыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Чөнки миннән сезне беркем коткармаячак, һәм бу дөньяда да сезгә беркем булыша алмаячак ди. Менә шуңа күрә мөселман кешесе, мөхтәрәм кардәшләр, нинди генә хәл булса да, эшләдеме, ул эштә түгелме, шулай бит. Ул инде һәр вакыт һичшиксез үзенең мөселман икәнен онытмаска тиеш. Мөселманлык аның шәхсияте, индивидуальность аның. Шушыны югалтса, ул үзенең динен бөтен нәрсәсен дә югалтачак. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим об индивидуальности или о особенности мусульманина. Вы знаете, вот здесь несколько дней подряд уже, вечером в 7 часов, вел лекции, уроки Саид Мухаммад Биляль. Это человек из рода пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, Аль-Бейт. И в каждом своем выступлении, хотя говорит он на разные темы, но сводится к одному, что мусульманин, он должен оставаться мусульманином везде и всегда. И что он должен тянуться только к мусульманам, только к себе подобным. Если он теряет эту индивидуальность, эту особенность и будет тянуться к кому-то другому, то он теряет свою религию. Вместе с ними он пропадет. Вот вчера интересная лекция была. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Аль-мар'у мага ман ахабба». Человек с теми, кого он любит. Кого ты любишь в этом мире, с этим человеком ты будешь воскрешен в судный день. Кого ты любишь в этом мире? Задай ты себе этот вопрос. Твой любимый человек — это кто? Порой мы даже не знаем, дорогие друзья, как Аллах Тааля нас спасает. Например, ты можешь любить своего мужа, а он не мусульманин. Или можешь любить свою жену, она не мусульманка. Бывают такие случаи. До того, как ты стал соблюдающим мусульманином, ты женился. И по жизненным обстоятельствам ты с этим человеком расстаешься. По жизненным обстоятельствам. То есть уходит к другому, или ты уходишь там к другой, и так далее. Расстаетесь. По каким-то причинам. Не по религиозным причинам. Ты не хотел расстаться, она, может быть, не хотела, например, да? Но вы расстались. Это Аллах Тааля нас спасает. Аллах Тааля показывает этого человека с худшей стороны, чтобы мы этого человека разлюбили. Чтобы в судный день мы не были воскрешены вместе, и когда этого человека поведут в ад, чтобы и нас вместе туда не повели. Мы, конечно, будем сопротивляться, мы будем говорить: «О Аллах, мы жили в этом мире вместе, просто там спали. Но однако я мусульманин». Он говорит: «Ты любил этого человека?» Любил. Значит, ты разделял с ним свои эти взгляды. Иди вместе с ним. Иди вместе с ним.
Вот действительно, дорогие друзья, современный мусульманин, особенно тот мусульманин, который живет среди немусульман, к кому он должен тянуться? Он должен и может только тянуться к мусульманам, к себе подобным. На кого он должен быть похожим? Только к мусульманам. Только на себе подобных он может быть похож. Но современный мусульманин, дорогие друзья, пытается балансировать или же пытается и там, и тут урвать, как говорится, да? Татарский метод. Бизнес по-татарски. Аллаха да, муллаха да, шайтанга да. Всем пытается угодить. Так не получается. Аллах Тааля говорит в Коране, бисмилляхи рахмани рахим: «Валя такуну каллазина насу Аллаха фаансахум анфусахум улаика хумуль фасикун». Не будьте такими, которые забыли Аллаха, и они забыли о себе. Они, говорят, нечестивцы. То есть не будьте такими, кто забыл Аллаха. Не старайтесь быть похожими на них. Если тебе нравится, как, например, не мусульмане развлекаются, они забыли Аллаха. И поэтому забыли, кто они сами на самом деле. Это очень большой аят, дорогие друзья. Тебе это нравится, ты пытаешься на них быть похожими. Ты пытаешься развлекаться так же, как и они. В дискотеках, в клубах, в саунах и тому подобное. А ведь они развлекаются не как люди. Они забыли, что они люди. Аллах Тааля говорит: «Фаансахум анфусахум». Аллах сделал так, что они забыли, кто они. Они развлекаются не как люди, а как животные развлекаются. Как животные развлекаются? Сношаются, пасутся, кушают. Вот так же и развлекаются те, которые забыли Аллаха. Что такое клуб? Это место сношения или знакомства для сношения, да? Жрать и пастись. Загоняют в одно место, и люди там пасутся под определенную музыку. И какие-то ритмы, какие-то движения они делают. И они, говорят, забыли, что они люди. Не будьте похожими на них, говорит нам, дорогие друзья, Аллах Субханаху ва Тааля. А потому что они, говорят, забыли об Аллахе Тааля. Также Аллах Тааля говорит, бисмилляхи рахмани рахим: «Валя тахину валя тахзану, ва антумуль а'лауна ин кунтум му'минин». Не унижайте себя и не печальтесь, ведь вы находитесь на высоте, если вы мусульмане, если вы верующие. То есть, если над вами смеются и говорят: вот у тебя борода, вот у тебя платок, вот ты не пьешь, ну и чё? Да? Ну чё ты достиг в жизни? Вот я пью, курю, на машине рассекаю, бизнес, бабла и баб немерено. А ты чё? Ты чё достиг в жизни-то? Не поддавайтесь, говорит Аллах Тааля. Не поддавайтесь, не унижайте себя, потому что вы возвышены верой. Вы возвышены верой. Ты снимаешь квартиру, а тут в ипотеку взял, живет в своей квартире, уже ремонт доделывает. А тебя выгоняют из съемной квартиры, потому что им самим там надо жить. Ты говоришь: о Аллах, вот, да? Вот мое положение, вот кафир, Рахат Анаб живет, да? Вот он. На коне. Нет, не унижайтесь, говорит Аллах Тааля. Вы возвышены. Если вы верующие, говорит, поймите, что вы на самом деле на высоте. Не надо смотреть как бы и завидовать, или же печалиться из-за этого. Дорогие друзья, также Аллах Тааля говорит, бисмилляхи рахмани рахим: «Валиллахи ла-иззату ва ли-расулихи ва лиль-му'минина, валякинналь мунафикина ла я'лямун». Поистине величие принадлежит, говорит, Аллаху и его посланнику и верующим. Но, говорит, лицемеры об этом не знают. Лицемеры об этом не знают. Величие действительно с тем, кто с Аллаху Тааля. Даже в истории остаются те, которые с Аллаху Тааля, которые с верой. Даже большие тираны, большие злодеи остались в истории только потому, что они боролись
с верой. Ведь Аллах Тааля упомянул о фараоне, упомянул о Намруде и других тиранах. Почему? Потому что они боролись с исламом. Они боролись с религией, с верующими, с пророками. Только поэтому они остались в Коране, в истории. А так бы не остались. Так бы не остались. Только потому, что они ходили рядом. Да, теперь их проклинают уже какое поколение верующих людей. Какое поколение людей, уже читая Коран, проклинает этих злодеев устами, словами Аллаха Субханаху ва Тааля. Вы понимаете? Поэтому величие только с теми, кто был верующим. Потому что богатство этих тиранов уже давно им не принадлежит. Что у них осталось, по сути? Вот что осталось у фараона, который был богом на земле? Что у него осталось? У него даже пирамиду отобрали. У него даже могилу отобрали. А какой-то сапожник спокойно лежит там, рахатляна, никто его не трогает, он похоронен. А фараон, величественный, считавший себя богом, лежит на полках Лондонского музея. Голова там, рука здесь, нога там. Богатство стоит тоже в музее, все смотрят на это богатство. У него ничего не осталось. Величие только у Аллаха и его посланника, у его верующих. А величие Мусы, величие Иисуса Иса, величие Мухаммада, саллаллаху, величие Нуха, алейхиссалям, осталось вместе с ними. Осталось вместе с ними. Даже Аллах Тааля сделал так, что мы не знаем даже, где захоронены эти пророки, чтобы их не осквернили. Мы знаем точно захоронение только одного пророка. Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Точно известно. И даже хотели осквернить его могилу. Хотели украсть тело пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи. Два иудея купили дом рядом с мечетью пророка, саллаллаху алейхи, и начали подкоп снизу к могиле пророка, саллаллаху алейхи. И это приснилось тогдашнему халифу во сне. Пророк, саллаллаху алейхи, приснился, ему сказал: «Спаси меня». Начали расследование, оказалось, что они уже чуть-чуть уже оставалось дойти до могилы пророка, саллаллаху алейхи. Естественно, их взяли, арестовали, казнили. Теперь вокруг залили бетоном, чтобы никто не посмел покуситься на тело посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. А люди, которые считали себя богами, их тела лежат на полках, они не могут даже похорониться нормально. Ленин. Яркий пример. Яркий пример. Вы думаете, он не может похорониться, потому что коммунисты все еще сильные? Нет, земля не принимает его. Земля его не принимает. Аллах Тааля не позволяет. Понимаете? Также Аллах Субханаху ва Тааля говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, «Валя тугджибка амвалухум ва аулядухум, иннама юриду Аллаху ан ю'адзибахум биха фид дунья, ва тазхака анфусухум ва хум кафирун». Когда вы видите, говорит, не мусульман, и вам нравятся их машины, их богатство, их дети, их имущество, конечно, Аллах Тааля не говорит машины, ты от себя добавил. Потом скажете, в Коране нет такого слова. Хазрят врет, да? Сказано их имущество и их дети. Почему, говорит, у них это есть? Аллах хочет их наказать. И хочет, чтобы они умерли неверующими. Почему? Потому что когда они богатеют, они понимают, что они на правильном пути. Им так кажется. Они так рассуждают. Если бы я был неправ, я бы такого успеха не достиг. Соответственно, надо продолжать этот курс. И так у них будет до смерти, пока они не умрут неверующими. Все свое богатство и детей они оставят, придут голыми перед Аллахом и узнают, что все, что они делали, все, что они собирали, все, чем они заражили, не имеет никакой цены и никакого значения. Аллах Тааля хочет лишить их всего этого, потому что они неверующие. Поэтому, говорит, не завидуйте им и не старайтесь быть похожими на них.
слышал про одну девушку, которая, чтобы выйти замуж, сняла платок. Она же видит, как рядом девушки без платка выскакивают замуж, ага, это залетело, это мужика отобрала, да, у кого-то. Замуж выходит, а я что-то не могу, да, вот в платке вся такая богобоязненная, не могу замуж выйти. Значит, надо снять платок. Она сняла платок, но все равно замуж не может выйти. Аллах Тааля говорит, дело не в платке. Дело не в платке. Все равно вот ты унизила себя, и замуж не вышла, и униженной осталась. Поэтому, говорит, не завидуйте им. И смотрите, что у них вот такие богатства. Все смотрят, о, Европа, они богатые, они хорошо живут, пособие там и так далее, там жилье бесплатно дают. О, Америку надо там туда-сюда. Не завидуйте, говорит им. Это специально для того, чтобы они были унижены в судный день. Богатство принадлежит Аллаху, никто Аллаха это не может отнять. И Аллах Тааля сам дает тому, кому пожелает. Это не показатель успешности в этой жизни, дорогие друзья. Это не показатель. Поэтому, говорит, не надо им завидовать. Не надо быть похожими на них. Аллах Тааля говорит, бисмилляхи рахмани рахим, «Я юхаллазина аману ла таттахиду яхуда ван насара аулия, бa'духум аулияу бa'д, ва ма ятаваллахум минкум, фа иннаху инна Аллаха ла яхди аль-каума аль-залимин». Не берите, говорит, себя в друзья, сейчас очень осторожно, поймите меня правильно, иудеев и христиан. Они друзья друг друга, говорит Аллах Тааля. Кто вам поможет, помимо Аллаха? Поистине Аллах не направляет на истинный путь залимов-притеснителей. Это не говорит о том, что мы не должны с ними общаться или враждовать. Когда мы говорим, не берите их в друзья, это не значит становитесь врагами. Вот вы, например, разговариваете с продавщицей, например, или с продавцом в магазине. Разговаривайте, да, дайте мне такой товар, покажите, пожалуйста, вот это. Вы друзья? Вы же не друзья, правильно? Но вы враги? Нет, вы не враги. Когда мы говорим, что не надо с ними дружить, это не говорит о том, что надо с ними враждовать. Вот есть люди такие, которые хотят вот так понимать, им нравится вот это в крайности. Нет, это значит, не приближайте их к себе, свою семью. Не впускайте их в свою душу, в свое сердце. Не любите их, как вы любите верующих. Не любите их, как вы любите сестер наших мусульманок. Или же свою маму, своего отца, своих детей. Они любят друг друга, они друг для друга, они друзья. Но для вас они не друзья. Об этом идет речь. О любви идет речь. Когда мы пускаем в наше сердце не мусульманина, наше сердце начинает черстветь и гнить. Однозначно. И мы уже теряем сладость веры, дорогие друзья. Аллах Тааля хочет нас огородить от этого. Поэтому очень печально, когда мусульманин, например, находится где-то, проводит свое время по вечерам, например, да, отдыхает где-то, а не в мечети с мусульманами. Он ли предпочитает, например, находиться с кем-то, с немусульманами, проводить досуг, чем с мусульманами. Это очень и очень печально, дорогие друзья. Если мы не стремимся быть похожими друг на друга или же любить друг друга. Аллах Тааля говорит, бисмиллахи рахмани рахим, ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع الأهواء ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Аллах Тааля говорит, мы дали тебе законы. Мы дали тебе законы ясные, четкие. Следуй им. Не следуй желаниям и страстям, которые тебя к чему-то призывают или которые ничего не знают. Потому что те, которые говорят тебе что-то помимо слов Аллаха, это просто страсти и желания. Это просто страсти и желания. Пообщайтесь, дорогие друзья, с немусульманином немножко, чуть-чуть. Спросите, о чем ты мечтаешь?
Он что скажет? Я мечтаю о большом доме, крутой машине. Все это если есть, что он говорит? Я мечтаю о яхте. Все это есть, он говорит, я хочу вертолет. Я хочу самолет. О чем они мечтают? Эти вещи, дорогие друзья, я даже называть мечтой не буду. Эти вещи, это не мечта. Земные блага мечтой быть не могут. О чем, к чему стремится мусульманин? К этим вещам? Нет. Мусульманин стремится к чистоте души, к довольству Аллаха. Аллахумма анта махсуды варидака матлуби. О Аллах, ты моя цель. Все, что я хочу, это твое довольство. Вот наша цель. К чему мы стремимся. И когда ты общаешься, это их желание, это их страсти, и ты к этому стремишься. Даже сериалы, когда смотришь, там чему учат? Там учат, как добиваться чего-то мирского. Баба не дает. Что надо делать? Да? Там учат. Надо вот так ухаживать, прикинуться таким, прикинуться сяким, там, да? Ты в эту дверь заходишь, в окно входишь, цветы даешь там, туда-сюда. То есть и на этом строится все отношения человеческие. Вот чему у них какие мечты. Это страсти всего лишь. Все, что они могут нам дать. Иннахум ля яхну анка мин Аллахи шай'a. Аллах Та'аля говорит. От Аллаха, говорит, они вас не избавят и не помогут вам ничем. Ва инна залимина бa'духум аулияу бa'д валлаху валиюль муттакин. И поистине притеснители друзья друг другу, а Аллах друг или же близкий к богобоязненным. Вот кто наш друг. То есть это Аллах Субханаху ва Тааля и те, которые любят Аллаха Субханаху ва Тааля. Очень прошу вас, дорогие друзья, понять меня правильно. Еще раз говорю. Друг, слово «вали» – это такое сокровенное слово. А это не просто приятель. Поэтому даже отличаются эти слова. Приятель и друг. Почему два разных слова? Потому что это отличается. Друг – это тебе подобный. С кем ты, кого ты любишь, с кем ты дружишь, он тебе подобный, ты ему подобный. Вот это мы нельзя забивать. Поэтому Пророк ﷺ сказал, если мусульманин старается быть на кого-то похожим, то он из них, он говорит. То он из них. Немножко отступления, дорогие друзья, чтобы мы немножко расслабили свой мозг перед намазом. Сегодня утром я заметил, что у меня борода достигла минимального размера, какая должна быть у мусульманина. Альхамдулилля, это большая радость. Поняли, о чем я? Это минимальный размер, какой должен быть у мусульманина. Вот намаз біткеш, линейка белән килерсез. После намаза подойдете с линейкой и измерите, сколько это получается. Сегодня утром в зеркало посмотрел, думаю, альхамдулилля, хотя бы раз в жизни у меня борода достигла минимального размера, какая должна быть у мужчины борода. Все, что меньше, это пушок. Да? Все, что меньше, это минимальный размер. Я могу и постричь, укоротить, дорогие друзья, поэтому можете прийти, посмотреть, измерить, чтобы потом не переспрашивать, какая должна быть борода у мусульманина. Поэтому еще есть время. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء